Исәнмесез дип әйтсәң, теге коронавирус вакытында сәер яңгыраган бит инде, чөнки исәнмесез дигән сүз калган диләр инде. Сугыш вакытында өйдән өйгә йөреп кара биргәннәр, сез әле исәнме, тереме дип. Шуңа әссәламегаләйкем дип эндәшергә теләдем инде мин. Менә авыл башлыклары кайсыберләре бик игътибарсыз утыра. Ну шулай да инде мин сезгә берничә фикер белән мөрәҗәгать итәргә уйладым. 9 майны үткәрүнең монда көн тәртибе язылган теләкләр, таләпләр дип. Ну, теләк тә инде ул, таләп тә инде ул. 9 майда беренче таләп, әлбәттә, һәрбер ветеранга барып җитү. Сугыш ветераннары безнең инде әйтелде, 12 генә кеше калды дип, кайбер авыл җирлекләрендә инде алар күптән юк. Тыл ветераннары да кайбер авыл җирлекләрендә санаулы гына калып бара инде ул. Шуңа күрә алар һәрберсенә без барып җитәрбез. Менә сугыш чоры балаларына, алар инде безнең күбрәк тә, һәм инде алар арасында бар сугыш чорында туган, сугыш башында әтисен күрмәгән балалар да бар. Шуңа күрә аларга да барып җитәлсәң инде бик яхшы булыр дигән теләк бар инде. Аларны бер дә игътибар күзлегеннән читтә калдырмаса кирәк. Аннан соң әзерлек буенча менә минем бер мәсьәлә тукталасы килә. Чөнки район ветеринар советына һаман да мөрәҗәгать итәләр. Без инде 2015 елны Кәзкәй авыл җирлегендә үткәргән идек Бөек Җиңүнең 70 еллыгын каршылау буенча семинар һәм инде район ветеринар советының ачык пленум утырышы, анда барлык авыл җирлекләре катнашкан иде, мәдәният хезмәткәрләре барлык авыл җирлекләреннән. Һәм анда төп мәсьәләләрнең берсе булып куелган иде, сугышта катнашкан бөтен ветераннарның, сугышка киткән, сугыштан кайткан ветераннарның исемлеген булдыру. Төгәл исемлеген булдыру. Һәм менә чынлап та Кәзкәй авыл җирлегендә инде ул көнгә үк ул булдырылган иде. Ләкин шуңа була карамастан, бу бик авыр хезмәт, әлбәттә. Чөнки безнең бит үзебезнең Актаныш военкоматыннан гына киткән кешеләр түгел, үзебезнең авыл җирлегеннән, Ижау шәһәреннән, Сарапул шәһәреннән, Казаннан киткән кешеләр бар. Аларның барысын да барлап бетерү, әлбәттә, җиңел эш түгел, сүз дә юк. Әле менә шул Кәзкәй авыл җирлегендә ул исемне төзегән Фәнис Хәтбулла улы Төхвәтуллин быел гына әйтте, мин әле һаман ике кеше таптым әле, диде. Шуңа күрә бу бик авыр хезмәт. Һәм менә район ветеринар советына әле башка авыл җирлекләреннән килә шикаятьләр, минем әтинең исеме кермәгән, минем бабайның исеме бу бу һәйкәлнең исемлегендә юк. Яисә хәтта ничек алай килеп чыккандыр, бер авыл җирлегендә минем әтинең исеме дөрес язылмаган дип. Исеме фамилиягә әйләнгән, фамилиясе исемгә әйләнгән. Мондый фактлар да бар. Мин аларның авыл җирлекләрен әйтеп тормыйм инде. Шуңа күрә киләчәк эшебездә без моны искә алырга тиеш инде. Барыбер дә теге һәркем үз туганын күрәсе килә бит инде бу һәйкәлдә исемен. Менә мин үзем 50 яшемдә минем әни Мари өлкәсеннән, Бәрәңге районыннан, Саф татар районы инде ул анда. Шунда беренче тапкыр 50 яшемдә баргач, һәйкәлдә әтинең сугыш башлаган көннәрен, беренче көннәрендә үк һәлак булган, хәбәрсез югалган ике абыйсының фамилиясен күреп, минем күздән яшьләр килгән иде. Шулай булгач, безнең әтиләр, бабайлар кемгәдер кадерле, без аларны үлемсез полкта гына түгел күрергә теләмибез инде. Менә шушы һәйкәлләрдә дә тулы исемлек, ачык исемлек булсын иде. Менә ул безнең теләк тә, таләп тә дигәндә инде, чөнки кирәк тә инде ул. Һәм тагын бер генә теләк әйтәсе килә, үлемсез полк дидек. Әлбәттә, социаль челтәрләрдә бик әйбәт эшләп бара, сүз дә юк. Менә шушы 9 май көнне, 9 май көнне һәркем үзенең туганын, әбисенме, бабасынмы, Әтисенме социаль челтәрдә куйса, бөтен инстаграмнар, вконтактелар, аттак бер классташлар барысы да шушы үлемсез полк белән тулса, бик күңелле булыр иде. Бөтен социаль челтәр тулып торсын инде 9 май көнне. Ну, кайбер кешенең фотосы булмаска мөмкин иде. Аны инде башка кешеләрдән дә алып куярга була. Алар барыбер дә безнең Бөек Җиңүне якынайткан кешеләр бит инде. Шуңа күрә инде минем телисе килә барыгызга уңышлар, исән-сау гына, сәламәт булып барыбыз да Бөек Җиңү бәйрәмен үткәреп җибәрсәк иде.